Атна социаль мәдәни чараларга бай. Республика һәм Нурлат шәһәре көннәре уңайыннан районда зур чаралар узачак. 1 сентябрьдә белем бирү учреждениеләрендә белем көне. Мөселманнарның Корбан бәйрәме дә 1 сентябрьгә туры килә. Әлеге даталар уңайыннан узачак чараларны истә калырлык итеп үткәрү, шул исәптән куркынычсыз итү, киңәшмәдә моңа аеруча зур урын бирелде. Корбанга терлек алганда малларның йогышлы авырулы булмавын кисәтүгә зур игътибар ителде. В исполнении поручения Управления Россельхознадзора по Республике Татарстан необходимы будут, возможно, несанкционированные ввозы на территории Нурлатского района. Пожалуйста, сельским поселениям я обращаюсь. Это продажа жертвенных животных. Это вы прекрасно знаете, какие виды животных. Поэтому, чтобы избежать всех инфекционных заболеваний, которые мы уже неоднократно ряд планер говорим, пожалуйста, обратите на это внимание. Также обязательно надо будет соблюдать все санитарные и эпидемиологические нормы и требования во время совершения жертвоприношения. Киңәшмәдә чыгыш ясаган районның баш ветеринар табибы урынбасары Лилия Хайбуллина чыгышы да сарыклар, мөгезе эре терлекләрдә йогышлы авыруларны кисәтү чаралары хакында иде. Уяулык һич кайчан артык түгел. Районда террорчылыкка каршы туру чаралары алдан төзелгән план график нигезендә алып барылса да, җаваплы затларга аларны кабат искә төшерү комачауламый. Своевременно информировать службы жизнеобеспечения о чрезвычайных ситуациях, возникающих на местах, уточнить готовность сил и средств к оперативному реагированию на возникновение аварийных ситуаций, выполнить организационные и технические мероприятия по обеспечению бесперебойного тепло-, электро-, газоснабжения жилищного фонда объектов социально-бытового культурного значения. Нурлатта ягулык сезонына хәзерлек яхшы дип табылды. Тәүге салкыннар белән 1 чиратта барлык социаль мәдәни объектларга җылылык җибәрелергә тиеш дигән күрсәтмә бирде. Киңәшмә эшенә җитәкчелек иткән район һәм шәһәр башлыгы Равил Кузюров. Шунда ук бердәм исәпләү үзәге җитәкчесе Чулпан Сөләйманова торак коммуналь хуҗалыгы хезмәтләре өчен түләүләрне җыю буенча детальле анализ ясады. По большому счету просто ситуация в рабочих держав. То есть это очень непростая работа. И где винтик вот в этом механизме у вас будет немножко пробуксовывать, уже видно по анализу, да, что были сбои вот такие. Поэтому постоянные комиссии, которые у вас занимаются совместно, и как по неблагонадежным, как там категории другие у нас, постоянно, еженедельная, системная работа с управляющей компанией продолжает, постоянно продолжает.